Намаз оқу үшін нинди шартларын үтәргә кирәк? Намаз оқыласы урын, намаз қылырға жиынған кішінің тәні һәм киеме чиста булырга тиеш. Моның өчен ул тәһарәт ала. Киемнең һәм намаз оқу урынының чисталыгы. Намаз оқырга жиынған кеше өчен киемендә һәм тәнендә нәҗис булмау катгый шарт булып тора. Гаурәтне каплау. Намаз оқығанда гаурәт капланган, ягъни тәннең айрым өлешләре кием белән яшерелгән булырга тиеш. Иратлар өчен билдән алып тизгә хәтле тән гаурәт булып санала. Әгәр кешенең чиста киеме булмаса, булган киемен юарга су юк икән, намазны нәҗисле киемнән яки ялангач уку рөхсәт ителә. Намаз ялангач укылса, утырып кына укылырга тиеш. Кыйбла. Намазны кыйбла тарафына карап уку фарыз. Мөселманнарның кыйбласы Сәгуд Гарәбистанының Мәккә шәһәрендә Кәгъбә исемле мөбарәк бинаның урыны. Кыйбланың кайсы якта икәнен белеп, намазны башка якка карап уку дөрес гамәл түгел. Ният. Намазга кирешкәндә укылачак намазны күңел белән ниятләү фарыз. Тел белән кайсы намаз икәнен әйтеп ниятләү мөстәхәб. Имамга уйган кешегә аңа уюы, иярүе турында ниятләү тиеш. Намазны кайсы вакытта укыйлар? Һәр намаз үзенә билгеләнгән вакытта укылырга тиеш. Вакытында укылмаган намазны соңыннан уку фарыз булып тора. Иртәнге намаз әл-фәҗр. Таң яктылыгы җәелгәннән башлап, кояш чыга башлаганга кадәр укыла. Илә намазы әз-зухр. Кояш иң югары ноктасыннан авышканнан башлап, икенде намазы вакытына кадәр. Икенде намазы әл-гаср. Һәр нәрсәнең күләгәсе үзеннән 2 мәртәбә зуррак булудан башлап, кояш тәмам батып беткәнчегә кадәр. Акшам намазы әл-мәгриб. Кояш батып, тулысынча күмелгәннән башлап, шәфәк кызыллыгы беткән мизгелгә хәтле. Ясту намазы әл-гыйша. Шәфәк кызыллыгы беткәннән соң таң яктылыгы җәелгәнгә кадәр. Витр һәм тәравих намазларының вакыты ясту намазы укылганнан соң таң атканчыга кадәр.